Һәр елдагыча Ульяновскида быелгы Сабантуйга да әзерлек эшләре бәйрәмгә чаклы 2-3 ай алдан башланды. Өлкә губернаторы Алексей Русских Милләтләр Советы утырышында барлык министрлыклар катнашында бу бәйрәмгә әзерләнү буенча эш планын һәм 70 кешедән торган оештыру комитетын раслый. Шуңа күрә меңләгән кеше катнашында бәйрәм узачак Җиңү паркында һәм шәһәр ипподромында эшләр дә бер атна алдан башлана. Төбәк җитәкчесе раслаган план буенча һәр министрлык үзенә йөкләгән эшләрне башкара. Бәйрәмне оештыруда ел саен зур ярдәм күрсәтүче күршеләребез Буа районы мәйданчыгында да эш кайный. Икенче көнне Сабантуй мәйданчыгында татар җырлары халыкны бәйрәмгә чакырып иртәнге җидедән үк ишетелә башлады. Ипподромдагы мәйданнарда исә йөзләгән сәүдә нокталары, ярминкәләр эшли. Гадәттәгечә мәйданның төп кунаклары ул авыл районнарыннан килүчеләр. Аларның һәрберсе үз утарын куя, аны милли төсмерләр биреп бизи, татар халык ашлары белән кунакларны сыйлый. Подворьебызда татар халк милли халкының йортын күрсәтәбез, фотозоналар ясыйбыз, национальный блюдолар белән кунакларны каршы алабыз. Плов пешердек, чәкчәк, пәрәмәчә, өчпочмак, күп нәрсәләр перечислять итәргә невозможно. Сандугач алмагач, син ай булсаң, мин кояш. Сандугач алмагач, син ай булсаң, мин кояш. Һәр елдагыча быелгы Сабан туйда да районнардан килгән ут дистәләгән утарлар эшли. Әмма ләкин быелгы Сабан туеның тагын бер үзенчәлеге быел монда балалар утары, балалар мәйданчыгы барлыкка килә. Балалар өчен махсус әзерләнгән бу татар утарының үзәгендә матур итеп эшләнгән агач йорт тора. Аны узган гасырның 70-80 нче елларындагы сыман итеп җиһазлаганнар, бизәгәннәр. Бу көнне аны карарга керүчеләр сабыйлар гына түгел, өлкәннәр дә байтак иде. Эй, бу йортны күргәч, шундый күңелләрем йомшарып китте, әллә нишләп китте. Үземнең бала чагыма кайткан кебек булып киттем. Бик матур. Без үскәндә шундый сандыклар да күрә идек, йондыр литрдан да күрә идек, мендәрләребез дә теккән иде. Хәзер шундый замана бит инде, мендәрне дә күрмибез, сандыкны да күрмибез, шифоньерга ябабыз да куябыз. Сабыйлар өчен әзерләнгән бу мәйданчыкны җыйганда шәһәрнең 25 балалар бакчасы үз көчен куйган, экспонатлар китергән, ата-аналар да булышкан. Все с удовольствием составляли композицию этого дома, потому что это для наших детей. Мы хотим нашим детям передать нашу историю, наши корни, наши традиции. Сабан туйга килгән өлкә губернаторы Алексей Русских та әлеге татар утарын читләтеп узмады. Анда кереп, социализм чорындагы татар йорты белән танышты. Алай гына да түгел, ул милли ризыкларны авыз итте, мәтрүшкәле чәй дә эчте. Әлеге менә беседкада өлкәдә чыга торган бердәнбер татар газетасы Өметкә язылу бара. Сорашыйк әле Исхактан, ничегрәк менә язылучылар бармы, киләләрме кешеләр? Аллага шөкер, менә без һәр ел саен газетабызга язылу оештырабыз. Шунысы шатландыра, әлеге язылу ноктасыннан кеше беркайчан да өзелми. Һәм иң сөендергәне шул, газета турында гомердә ишетмәгән кешеләр эзләп табып, менә язуыбызны күреп киләләр һәм язылалар. Яшьләр, без укый белмибез, әмма ләкин әти-әниләребезгә, әбиләребезгә яздырыр идек, мөмкинме дип, шулай үзләренең якыннарына газетага язылуга подписка ясап, бүләк тапшыралар якыннарына. Борынгыдан килгән Сабан туй бәйрәме ул әле күңел ачу, кунак булу, җырлап биеп йөрү урыны гына түгел. Ул бергә уйнап үскән балачак дуслар, сыйныфташлар, авылдашлар белән очрашу урыны да. Шәфикъ абый белән Рәис абый 1980 елда Әстерханда армиядә бергә хезмәт итәләр. 43 елдан соң бүген Сабан туйда беренче тапкыр очрашалар. Карап торасың да, таныш кебек, нидә калган, киңелде, башта калган. Син тегелме, мәдәм, мин ди. Сембер Сабан туеның кадерле кунагы Татарстанның халык артисты Фирзәр Мортазин да үзенең балачак, яшьлек елларын искә төшерде. Сабан туе элек ат белән баралар иде. Кызык инде үзенә бер күрә теге машиналарга, бортка утырып, аның кызыгы шул машина булмый, анда чабасың урын алыр өчен, атларның тәртәсен күтәртеп куеп, анда шалаш ясап, шунда утырып чәй эчеп, кызык иде. Хәзер үзенә бер төрле кызык бит инде. Менә хәзер современныйрак менә төрле артистлар халык күрә. Элек бит инде шул үзебезнең район артистлары белән генә үтә. Быелгы Сабан туйда татар милли мәдәни автономиясенең һәм шәһәр комбинатларының берсе белән тагын бер уртак проекты тормышка ашты. Хәзер әлеге комбинат Салават, Шүрәле, Былтыр дип аталган туңдырмалар чыгара башлады. Бүген ул беренче тапкыр бәйрәм кунакларына тәкъдим ителде. Татарстаннан килеп тә, Ульянга беренче тапкыр татарча исемләнгән мороженое ашадым, сокланам. Искиткеч Татарстанда Ашаганда да мондый мороженое, татарча мороженое ашаганым юк иде. Шүрәле, вата, молодцы Ульян халкы. Җигүле атлар чабышында 9 төбәк катнашты. Өлкә автономиясе призына Мәскәүдән килгән Марина Воробьева лаек булды. Ә татар көрәшендә исә Чардаклы районы Үрән авылыннан Алмаз Хөсәеновка тиңнәр табылмады. Ульяновскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар.